Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда сез һәм без яратып карый торган Мәктәп ТВ тапшыруы. Бүген без сезне төрле хис кичерешләргә, вакыйгаларга, уңышларга бай булган Югары Симет урта мәктәбенә кунакка чакырабыз. Кеше гомеренең иң матур еллары, онытылмас вакытлары мәктәп белән бәйләнгәндер. Мәктәбебез белән танышуны директорыбыз Гарифуллин Равис Нақиповичка сүз бирүдән башлап җибәрик. Бу уку елында Югары Симет урта мәктәбендә 66 укучы белем һәм тәрбия ала. Укучылар Алан һәм Түбән Симет авылыннан килеп укыйлар, аларны автобус йөртә. Шулай 10-11 сыйныфка безнең Мишән авылыннан килеп укучы балаларыбыз бар. Мәктәп педагогик кадрлар белән тәэмин ителгән. Укучылар җылы җиһазланган кабинетларда белем алалар. 2021 уку елында безнең мәктәпкә Точка роста программасы буенча физика, химия кабинетларына лаборатория кайтты. Мәктәп инде заманча җиһазланган лаборатория приборлары белән, препаратлар белән тәэмин ителде. Мәктәпнең инде өстәмә белем бирү өчен остаханәсе бар. Яңадан укучыларның сәламәтлеген ныгыту өчен спорт залыбыз, универсаль спорт мәйданчыгыбыз эшли. Гомумән дәүләтебез тарафыннан, республика район җитәкчелеге тарафыннан укучыларга белем бирү өчен барлык шартлар тудырылган. Безнең укучыларыбыз инде көне буе мәктәптә дисәк тә дөрес булыр. Дәресләр беткәннән соң укучылар өчен төрле түгәрәкләр эшли. Укучылар имтиханнарга әзерләнәләр. Шулай ук кичке якта да безнең спорт түгәрәкләребез, бию түгәрәкләребез эшли. Гомумән укучыларыбызның 1 минут буш вакыты юк дип әйтсәк тә дөрес булыр. Бүгенге заман шартларында инде мәктәпнең төп бурычы инде ул яңаша федераль дәүләт белем бирү стандартлары буенча да тәрбия максаты булып тора. Без инде дәресләрдә һәм башка чараларда тәрбия бирүдән тыш инде укучыларыбызга хезмәт тәрбиясе дә бирергә тырышабыз. Менә җәйге чорда укучыларыбыз хезмәт лагерында эшлиләр. 14 яшьле тулган укучыларыбыз җирлектәге оешмаларда хезмәт куя. Яңадан шушы мәктәп яны тәҗрибә участогында укучыларыбыз график нигезендә эшли. Әлбәттә инде әти-әниләрнең рөхсәте белән алар шушында яшелчә үстерәләр, җиләк-җимеш җыялар, чәчәк үстерәләр. Гомумән шушы беренче хезмәт күнеге үтсәләр, икенчедән алар менә шушы моторлыкны тудырырга, аны ничек сакларга икәнен өйрәнәләр. Инде безнең менә хезмәтебезнең нәтиҗәсе булып, укучыларыбызның, педагог хезмәткәрләрнең, башка хезмәткәрләрнең тырыш хезмәте нәтиҗәсендә безнең менә шушы тәҗрибә участогыбыз инде иң яхшы тәҗрибә участогы номинациясендә җиңеп чыкты. Мин инде аларга зур рәхмәтемне җиткерәм. Яңадан менә шушы хезмәт тәрбиясе алган укучы инде ул мин укуда да, башка юнәлештә дә сынатмый, тырыш була дип саныйм. Үзләренең уңышлары турында әлбәттә укучылар үз чыгышларында әйтеп китәрләр. Шушы көннәрдә безнең укытучыларыбыз һөнәри профессиональ бәйрәмнәрен, укытучылар көнен билгеләп үтәләр. Безнең әлбәттә мәктәпнең инде яхшы эшчәнлеге дә, укучыларыбызның уңышлары да ул инде әлбәттә укытучылардан тора, аларның тырыш хезмәтеннән тора. Укытучы һөнәре ул гаять зур белем, күп хезмәт, күп сабырлык сорый торган эш. Менә шушы уңайдан инде сүземне имгаклап, барлык укытучыларны шул вакытта өлкән яшьтәге укытучыларыбызны да һөнәри белем укытучылар көне белән чын күңелдән котлап китәм. Аларга эшләрендә уңышлар телим. Безнең мәктәп Түбән Симет 8 еллык мәктәбе булып, 1957 елда эшли башлаган. Мәктәпкә Югары Симет, Түбән Симет, Түлешкә авылыннан килеп укучылар белем алганнар. 1988 елда Югары Симет авылында яңа мәктәп салынган. Бүгенге көндә Югары Симет урта мәктәбендә 66 укучы белем ала. Биредә укыту һәм тәрбия өчен барлык шартлар да тудырылган. Коллективта 26 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Мәктәбебезне иҗади лаборатория белән тиңләргә мөмкин. Мөгаллимнәр һәр вакыт эзләнәләр, укыту тәрбия эшчәнлегенә яңалыклар кертәләр. Белем сыйфатын арттыру максатыннан педагогик кадрларның иҗади потенциалын, һөнәри компетентлыгын үстерү методик темасын тормышка ашыралар.
Укытучы галим дә, компетенциялы шәхес дә, укытучыларга үрнәк өлге һәм чын дус та булырга тиеш. Әнә шундый югары сыйфатларга ия булганда гына ул үз укучыларыннан уңай нәтиҗә көтә алачак. Заман тәртипләренә яралышкан сәләтле шәхесләр тәрбияли алачак. Заман тәртипләре бүген бик югары. Нәрсә соң ул сәләт? Кешедә ул кайда һәм кайчан барлыкка килә? Баланың сәләтлеме, юкмы икәнен ничек белергә? Сәләтне ничек үстерергә? Гомумән, бу проблемага кагылышлы сораулар барыбызны да уйга сала. Сәләтлек дигәндә, без укучының акыл үсешенең югары дәрәҗәсен күз алдында тотабыз. Укытучы өйгә биргән эшләр белән генә шикләнмичә, өстәмә әдәбият укучы, өстәмә биремнәр үтәүче балаларны сәләтле балалар рәтенә кертергә була. Әгәр бала сәләтле булса, ул тәкъдим ителгән мәгълүматларның саны һәм сыйфаты белән генә канәгатьләнергә теләми. Һәм андыйлар үзләренә югарырак таләпләр куя. Торган мәктәпләрдә тырышыбрак укырга омтылалар. Аңлы, белемгә омтылучан балалар тумыштан сәләтле иясе тиешле тәрбия алу нәтиҗәсендә үзләренең иптәшләреннән камилрәк акылга ия булулары белән аерылып торалар. Узган уку елында фән олимпиадаларының нәтиҗәләре буенча мәктәбебез призлы 3нче урын яулады. Әлеге уңышка үз өлешләрен керткән укучыларыбыз Имамиева Зәйнәп, Шайдуллина Гөлзирә, Арифуллина Шулпан, Имамиева Нафисә, Хабибуллина Рамазан, Хасанова Дилия, Хайруллина Адилә, Билалиев Инсаф, Мифтахова Зухра һәм аларны югары нәтиҗәләргә ирешергә әзерләгән укытучыларыбыз Халиуллина Руфия Раисовна, Шафигуллина Әнисе Абдулхамитовна, Улаянова Толля Тәлгатовна, Нургалиева Гөлнар Максумовна, Саубанова Гөлнара Илдусовна, Саубанов Айгиз Рафисовичка, Имамиева Гөлнас Хаҗинуровнага, Имамиев Илмир Илфатовичка Алла рәхмәтләребезне җиткерәбез. Укыту тәрбия эшен камилләштерү өчен яңа методик алымнар, чаралар кулланыла. Узган уку елында тәрбия юнәлешендәге уңышларыбызны, яулаган җиңүләребезне исәпкә алып, мәктәбебез 3нче тапкыр тәрбия эшен югары дәрәҗәдә оештырган өчен дипломы, кубок һәм акчалата премия белән бүләкләнде. Исламия, син 1нче елда ничә бәйрәм икәнен беләсеңме? Яңа ел, Ватанны саклаучылар көне, 8 март, Халыкара хатын-кызлар көне, Сабан туй, укытучылар көне һәм башкалар. Нә шушы санап үткән бәйрәмнәрдән безнең өчен иң якын бәйрәм укытучылар көне. Син ничек уйлыйсың, укытучы булу җиңелме? Билгеле, авыр. Мәктәптә 66 укучы, 66 төрле характер. Укытучы һәр көн дәрес эшләп килә, укучы онытып та килә ала. Укытучы эшкә барып эш төяп кайта. Ничә һәм кайчан ял итә икән соң ул укытучы? Бу сорауга җавапны алар үзләре генә беләләрдер. Хәзерге таләпләр белән ял итәргә вакытлары да калмыйдыр мөгаен. Үзебезне кызыктырган сорауларга җавап табу өчен сорауларыбызны 37 ел гомерен балаларга тәрбия һәм бирү өчен багышлаган, Мәгариф өлкәсендәге уңышлары өчен күкрәк билгесе белән бүләкләнгән башлангыч сыйныф укытучысы Маһива Фәүзия Мәсгуд кызына бирик әле. Укытучы. Әйе, мин гади бер укытучы. Шулай да ничек горур яңгырый бу сүз. Укытучы һөнәре башка барлык һөнәрләр арасында иң катлаулы һәм иң җаваплы һөнәрләрдән санала. Бу дөрестән дә шулай. Әти-әни 7 яшьлек баласын ияртеп укытучы кулына тапшыра. Һәм шушы көннән бала язмышы укытучы кулына күчә. Балалар безнең киләчәгебез. Димәк, киләчәгебез дә укытучы кулында дигән сүз. Укучыларым миңа сорау бирде. Укытучы һөнәре ул җиңелме, әллә авырмы? Шушы сорауга җавап эзләп, 37 еллык хезмәт стажым салынган хәтер сандыгымны актарам. Күпме генә тырышып эзләсәм дә, мин бу һөнәремнән туйган чагымны, арган чагымны, инде бу һөнәремне башка һөнәргә алыштырам дип хыялланган чагымны таба алмадым. Укытучы һөнәре ул бик мавыктыргыч һөнәр. Ул балачак, мавыктыргыч балачак, яшүсмер чак, яшьлек еллары. Укытучы ул картаймый. Укытучыны укучылары яшь килеш тота. Ирексездән күңелемдә матур шигырь юллар яңара. Укытучының яшен сорамыйлар. Ул булай да инде билгеле. Сентябрьдә елда 7 аңа, май аенда елда 17.
Әмінә һөнәр сайлау алдында торган балаларга шуны әйтәсем килә. Укытучы һөнәре ул, һөнәр генә түгел. Укытучы һөнәре ул тормыш. Син тәүлекнең 24 сәгатендә үзеңне укытучы итеп тоясың. Әгәр дә сине шушы тормыш куркытмый икән, рәхим ит, укытучы һөнәрен сайла. Әгәр дә син балаларны яратасың икән, һәр вакыт үзеңне балалар белән бер тигез итеп куярга курыкмыйсың икән, рәхим ит, укытучы һөнәрен сайла. Әгәр дә син һәр вакыт яңалыкка омтыласың икән, бер генә яңалыктан да читтә калмыйсың икән, рәхим ит, укытучы һөнәрен сайла. Әгәр дә сине балаларның алган билгеләре шатландыра, яки борчуга сала икән, рәхим ит, укытучы һөнәрен сайла. Әгәр дә син һәр вакыт белемеңне арттырырга, вакыт һәм көчеңне кызганмыйсың икән, рәхим ит, укытучы һөнәрен сайла. Менә шушы һәм башка бик күп кенә уңай сыйфатларны туплаган хезмәттәшләремне һөнәри бәйрәмебез белән тәбрик итәм. Һәр вакыт сайлаган һөнәребезгә тугры калып, хезмәтебезнең татлы нәтиҗәсен күреп, шатланып яшәүебезне телим. Укытучы. Әлеге сүзне ишеткәч, һәрберебез укытучыларыбызны күз алдына китерәбез. Аларга рәхмәт әйтмәгән, аларны истә тотмаган бу дөньяда беркем дә юктыр минемчә. Мәктәптән котылдым дип чыгып киткән егет-кызлар да тормыш тәҗрибәсен туплый, укытучыларның аларның гомерендә нинди зур роль уйнаганнарын аңлый башлыйлар. Балалары, оныклары тугач, үзләре дә укытучыларыннан үрнәк алып, тәрбия һәм белем бирергә керешәләр. Хөрмәтле укытучылар, авыр һәм катлаулы, әмма шул ук вакытта күңелегезгә май булып яткан һөнәри бәйрәмегез көнне сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Эшегездә, гаиләгездә бары бәхет һәм шатлык кына булуын телибез. Үзегезнең һөнәрегезгә, укыткан балаларыгызга, туган телегезгә гел тугры булып калыгыз. Саулык, сәламәтлек, иҗади уңышлар. Балаларыгызның һәм аларның әти-әниләренең рәхмәтләрен телим сезгә. Бу тормышта бар да алга бара. Сезнең хезмәтегез, биргән белемнәрегез кешелек дөньясын алга этәрә, прогресска илтә. Сез киләчәккә ишекләрне ача торган ачкычларның хуҗасы. Үзегезнең һөнәрегез, статусыгыз белән горурланыгыз. Аңа тап төшермәгез. Алтын яфрак ява урамнарга, сукмакларга ява, юлларга, урам буйлап атлый укытучы, шумган килеш тирән уйларга. Уйларыгыз изге, сабыйларның күңеленә барып тоташа. Күпме хисләр кирәк алар өчен. Ял, йокыңны онтып янарга. Һәм сакларга кирәк сүндермичә. Алар өчен яккан учакны. Үз балаңа күпме җылы кирәк, аларга да кирәк шул чаклы. Йөрәгеңне бүлеп бирү кирәк. Җил, давыллар җирдә азмы соң? Шандыр иңегезгә күтәргәнсез. Күпме балаларның язмышын без беләбез. Сезгә җиңел түгел. Күпме язмыш сезнең кулларда. Ләкин ышан, һәр чак без булырбыз. Сез күрсәткән тугры юлларда. Саулык иң зур байлык ди халык. Шуннан да сәламәтлек кеше бәхетенең нигезе, исәнлек булганда гына кеше үзенең теләк омтылышларына ирешә. Тирә-якны танып белә. Хезмәттән, уеннан, физик күнегүләрдән ям таба. Бүгенге көндә президент ярышлары Россия Федерациясе укучылары арасында иң масса күләм физкультура спорт ярышы булып тора. Алар укучыларның физик әзерлеген камилләштерүгә, аларны физик культура һәм спорт белән шөгыльләнүгә, масса күләм җәлеп итүгә, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга, уңай тормыш җайланмаларын формалаштыруга, балаларның граждан һәм әхлакый хәленә юнәлдерелгән. Әлеге ярышлар 4 этапта үткәрелә. Мәктәп, муниципаль, төбәк һәм бөтен Россия. 19-21 май көннәрендә Мамадыш шәһәрендә әлеге ярышның региональ этабы булып үткән иде. Авыл мәктәпләре арасында әлеге ярышта безнең югары сыйныф укучылар катнашты һәм яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп, беренче урынга лаек булдылар. Сентябрь айында Краснодар краеның Туапсе шәһәрендә үтәсе яңаклау этабында катнашу хокукына ия булдылар. 7 сентябрьдән 27 сентябрьгә кадәр безнең укучыларыбыз әлеге ярышларда катнашып кайттылар.
Укучыларыбыз ижади һәм теоретик конкурста, спортивный многоборьеда, эстафетада үз көчләрен сынадылар. Край родной, где свято, что я очень долг. Даль бескрайних пашет, золотой узор, к минаретам вашим, что пленят мой взор, к берегам отвесным, у Идельвики, где цветут небесным цветом синьки, где высокие сосны, зеленые луга, где слышны под солнцем песни пастуха. Дали хлебных пашин, золотой узор, минареты ваши, все пленит мой взор. Уголок России, Татарстан родной, нет тебя счастливей, ты всегда со мной. Пусть небесным раем светится заря, Татарстан, ты край мой, родина моя. Татарская земля родная, традиций нам не счесть твоих. Другого мы не знаем края, где так же почитали их. Звучит курай, лаская сердце красивых, любящих людей. Мы можем только здесь согреться, в объятиях Родины своей. Снова песни зазвучали, подпевай им и танцуй. На дворе народный праздник, наш веселый Сабантуй. Сабантуй — весенний праздник, праздник дружбы и труда. Пой, играй и смейся громко, и танцуй, как никогда. У добра не ищет злости, но имеется настрой. Не трещат, конечно, гости, ни крэш, ни светлый бой. Пояса стянули крепко, первым, кто начнет прием. Ухватились пальцы цепко, есть соперника подъем. всегда их взяла одна великая страна. Чемпионаты, матчи и турниры, такой простор все до души. Во всей красе спортивные картины, и как победы наши хороши. Стадион, клубы и бассейн – это все для спорта и для нас. Сильный путь, любимая Россия, твой победный пробил уже час. Олимпийские и неолимпийские, все виды спорта Родине нужны. Национальные и профессиональные, во благо мира, жизни и страны. Соберемся силой и сноровкой, уверенно пойдем вперед. Тренировка идет за тренировкой, и заря спортивная взойдет. Я живу на земле, на великой земле, Татарстан мой красивый могуч. Все, что
идут из сердца. Наш Татарстан судьбой удар. Тормышыбызда булган төрле вакыйгаларның кайберләрен шунда ук онытабыз, икенчеләре гомеребез буе хәтеребездә саклана. Мәктәп еллары кеше гомеренең зур һәм кечкенә вакыйгалардан, күңелле һәм әһәмиятле гамәлләрдән торган чоры. Беренче класс, беренче укытучы, беренче классташлар һәркемнең тормышындагы беренче мөһим һәм истәлекле вакыйгалар. Башлангыч класслар һәр көне яңалыкларга бай, бер-берсенә охшамаган, һәр вакыт нәрсәдер яңа, кызыклыны эзләү белән мавыккан. Күңелсезләнергә, үпкәләшергә вакыт булмаган гаҗәеп ил. Башлангыч классларда барлыгы 18 бала белем һәм тәрбия ала. Балалар бай рухлы, сәламәт булып үссен өчен биредә барлык шартларда бар. Кабинетлар якты, җылы, матур итеп җиһазландырылган. Мәктәптә укыган вакытлар бала күңелендә мәңге сакланып кала диләр. Әйе, күңелле бәйрәмнәр, кызыклы дәресләр, яраткан укытучылар белән үткән иң самими бәхетле чор мәңге онытылмас мизгелләр булып уелып кала торгандыр. Мәктәп бит ул белем йорты гына түгел. Биредә фән нигезләре белән бер рәттән бала күңеленә тәрбия орлыклары да салына. Мәктәптә укучыга хезмәт тәрбиясе, һөнәр сайларга да юнәлеш тә бирелә. Безнең сыйныф бүлмәләре якты һәм җылы. Тырышып уку, ныклы белем һәм тәрбия алу өчен барлык уңайлыклар да тутырылган. Заманча җиһазландырылган уку кабинетлары, якты зур спорт залы, остаханәләр, ашхана, китапхана бар. Һәр көнне ашкана барырдай мәктәбебез. Анда безгә белем һәм тәрбия бирергә әзер укытучыларыбыз булу белән бәхетлебез. Чөнки кеше гомеренең иң матур еллары, онытылмас мизгелләре мәктәп белән бәйле. Бүгенге көн һәр кешедән тирән белем, һөнәри осталык таләп итә. Без бу тормышка яраклашырга, мөмкинлекләребезне ача белергә, үз-үзебезгә ышанырга тиеш. Ә безгә бу мөмкинлекләр әлегә мәктәптә бирелә. Тормыш. Нинди зур мәгънәле сүз. Безгә әле бу сүз ят кебек, чөнки без әлегә кичкенә. Шулай булса да, бу дөньяда яшибез бит, туганбыз, тәпи атлап киткәнбез, беренче сүзләребезне әйткәнбез, балалар бакчасыннан мәктәп бусагасына атлап кергәнбез. Тормыш, минемчә, ул туу гына түгел, үз юлыңны табып, матур итеп яшәү. Ә хыялларны чынга ашыру өчен безгә тырышып укырга кирәк. Мәктәп безнең икенче йортыбыз. Уңайлы, чиста, төзек, матур мәктәбебез. Һәм шул мәктәптә безгә ныклы һәм тирән белем биргән укытучыларыбыз белән горурланабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең өчен әзерләнгән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр сезнең белән сау булашабыз.